Biz bala çakta әтияни утыралар ялар кич белән без кинога китәбез. Алар әти мәрхүм китапны ала да дин китапларын укый, нәрсәдер анда аңлатып бирә әни мәрхүмгә. Менә төрле ниләрен сөйли. Аны сөйләде инде нәрсә инде. Сак-сак бәйтне алар беләләр бала чактан. Тагы нәрсә булган ди. Менә ди бер бай ди, сәүдәгәр ди мәсәлән барган ди. Юлга чыгып киткән хатыны яман әшәке усал булган ди. Ул кайтырга тиеш бай ди, теге сәүдәгәр ди, карван башы ди. Шунасы кайтып килгәндә ди. Бу ди шул вакытта моның хатынының йортына кергән бер хәерче ди сораган ди. Бу хатын инде ачу килеп, бу хәерчеләр туйдырды инде. Ул алдан теге ипиләр пешергәндә бер ипигә агу салып, шуны хәерчеләргә дип ачу килеп, шулай дип гади генә шундый ни сөйләде. Нәрсә риваят шикелле инде. Инде ди бу хәерчегә биреп киткән ди, биргән ди, өенә кергәч ди. Бу хәерче юлга чыккан, әле ашамаган, каршына карван килә ди. Анда аш диялар юлдан ди. Шул карван башы сораган әлмнәрдән ризык ди. Бу инде хәерче ачлык нәрсә икән белгәнгә күрә, монарга өләшкән, биргән шул нине ипине ди. Әтеге ашаганда шул агуланып үлгән ди. Менә шулай шундыйлар сөйлидер. Менә монда инде базарга кирсәм, мин анда таҗик бер достым инде ни дини кеше шул сөйли. Менә ди бездә таҗикларда бик күп шундый нәрсәләрне беләләр. Таҗик телендә, интернетта ул хатта тулып тора ди. Менә сөйләде. Бер ди хатын кызга Аллаһ Таала төшенә кергән ди. Шунасын уллардан ди сораган, киле кунакка дигән, теге яри иртәгә килермен ди. Шуңа күрә хатын кыз ди барып базарга. Менә мин базарда инде. Ул анда ни җимеш нәрсә сатып тора инде үзе базарда. Бу таҗик ир кешесе инде. Юаш кына бер шундый. Шулай әйтә. Базарга барып төрле ризыклар алганда, алып кайткан ди, көтеп тора ди. Менә Аллаһ Таала килергә тиеш кунакка дип. Анда ди өенә ди бер кеше ишегенә шакылдаткан ди. Бу ачса анда бер карт ди, арыган шундый хәерче ди. Ул аны кертмәгән ди. Шунасын икенче көнне тагы көтеп тора икән. Икенче көнне килгән ди. Тагы бер хатын кыз ди, карт ди, бер ди, кимпер дип әйтәләр бездә әби. Ул да ди шундый мохтаҗ нәрсә, ул анага да бер нәрсә бирмәгән ди. Өченче бер ни ди, җәтим бала килгән ди. Анадан да баш тарткан ди, анарга да бер нәрсә бирмәгән ди. Шунасын яңадан шунда күрә ди, Аллаһ Тәгаләне күрә ди, шунда ди ул шуңа әйтә ди, менә мин сине көтәм, ризыклар әзерләп, теге җавап бирә ди. Менә мин 3 тапкыр сиңа килдем, син ишекне ачмадың, кеше кертмәдең ди. Шундый. Менә шулай алар яшьләрне тәрбиялиләр. Алар кайсылары базарда барсаң, сез ышанмассыз, алар шундый риваятлар тыңлаган була, нәрсәләр бер-берсенә күчереп, алар менә мин аларны татарны мин мәсәлән 1,5 сәгать теге юлы 2 көн элек караңгыда, салкында чак ишеп бетмәдем, авырмадым чак. Шунда 1,5 сәгать дәврендә татар телендә видео шул сөйләдем, халкыбыз хакында. Инде мин урыс телендә әле Энгельс шәһәре укыган, киномеханика укыган җирне сөйләгән идем. Анда да 3 сәгать сөйләсәм дә 50 кешеме караган шунда. Хатта 50 кеше караган. Монда бер 15 кеше караганмы татар телендә. Миңа шул теге казак кардәшләребез, үзбәк кардәшләр хатта кайсы вакытта яза. Абый, ага, сөйлә татарча, урысча сөйләмә, һәммәсен аңлыйбыз, әмма алар да тыңламаган. Шуңа күрә бездә исләр китми. Аларда безне менә мин сезгә һәр гыйбрат дип әйтәләр, нәрсәме? Менә бу бит беләм мин менә. Әгәр дә мин шул теге базардагы таҗик баллары шуны ишеп шунда ташлаган булсам, мин аларны инде әллә кайчан нәрсә донлы итерим, урысча ославил бы. Үзебезнеке менә аракы ишеп, тәмәке тартып, сүгенеп, сугышып йөрим. Мин аларны мәсәлән базарда шул ишетсәм, сүгенгәнен, иткәнен, ишкәнен күрсәм, мин анда инде алар тетмәс титерим. Әмма алар бер сәбәп юк. Сез әйтерсез, менә бит урамда кышкырышып баралар. Урамда белмибез нинди милләт. Килгәннәр, бездә шул әйтәбез, төшеннән карыйлар да, һәммәсен берсен. Безне вакытта бит татар дип, ничә милләтне татар дип атаганнар. Шул кебек хәзер дә кеше Кил янына кил, милләтен сора, кайсактан килгәнне,
Menimчә алар шул ук бераз шиңеп китер, уңайсызланып, ялып та китерләр. Алар бер кеше беренче яктан инде яшьләр үзендә алар теге урыс әйтә от полноты жизни ди. Алар урамда инде кычкырышып шундый ничек әйтергә, шундый халык шарык халыгы, көнчыгыш халкы. Алар шуннан килгән, алар кызу инде шундый эмоциональ көчле. Безнеке менә әйтерсең акырып йөрмиләр. Менә мин шул теге җәй көнне ятсам балконда, алар сүгенеп, акырышып, бакырышып, ире хатыны әле татарча ишетмәдем инде. Алар татар да урыс телендә сөйләшеп киткән. Шуңа күрә урысча сөйләшсә мин әйтә алмыйм урыс дип. Татар да бар арасында. Арак ичеп, сүгенеп, хатыны белән кырлышып кайтып киләләр менә. Риваятларга ышанмыйлар. Докторларның арак зыян китерә сүзләренә ышанмыйлар. Бер нәрсәгә ышанмыйлар алар. Менә. Бу нәрсә инде менә. Менә шул җырчы килсә, шул җырчыны тыңлыйлар инде рәхәтләнеп алар. Әйе, җырчылар. Ну, шул белән тамамлыйсым килә. Кайсы вакытта озын сөйләсәң, кеше аңламыймы, әллә вакыты юк, әллә игътибар итми, әллә нәрсә кызыксынмый да, шуңа күрә менә шул уйлаган идем. Бәлки үрнәк алырга кирәктер алардан. Алар менә ничек кешене теге Америка безнең кешеләр бара да, алар ди елмаеп торалар, ичендә андый сигналларны җылылык юк, әмма елмаеп торалар ди. Ну, бездә кемдер әйткән, бездән ачуланып, шин күңелдә сиңа усалланып, эт шикелле карап торганнар сезгә әллә артыгракмы дип сорау бирәләр. Ансы да хак. Эт шикелле карыйлар, үзләре кайсы вакытта. Безне өйрәтәләр, өлкән абыйларыбыз, апаларыбыз, ата-ана өйрәтәдер. Кешегә елмаеп карарга кирәк, йомшак карарга кирәк. Алар эт шикелле карыйлар, ул ди карау яхшы карау садака ди бер якса. Кышта менә инде дингә бераз кагылгач инде. Алар душман кебек карап китәләр. Хатта син мәчеткә дә барасың, анда да әле кайсы вакытта сиңа кирсәң, исәнләшәсең, сиңа кайсы вакытта җавап та бирми кеше. Әле мин урамда бер яшьне очраткан идем, ул миңа җавап бирмәде, мин ачуым килде дә, ул сакал үстергәч исәнләшеп килмәде, җавап та бирмәде. Шәһәрнең бүтән читендә мәчеттә алар сакаллар үстергәннәр, бер кайчан да җавап та бирми. Син аларга яшең 10 яшь түгел әле, 20, 30, 40, бәлки яшең өлкәнрәк ди. Шуны карамаста ул сиңа җавап та бирми. Сакалың булмаган күрә. Менә шундый була без. Дини кешедә дә бар арасында менә. Шуңа күрә һәр кайсыбызга уйланырга кирәк. Ул бәлки менә кешегә дару дигән татарда, мондый дару әче була, әмма тик усалланып караган кеше минемчә дару түгел инде ул. Әгәр дә ул сиңа бераз дусларча карап кына аз гына елмаеп караса, анда да күңел ачылып китә. Әле тагы бер нәрсә әйтим дә тамамлыйм. Шул базар эчендә торам, шул 3 таҗик малае белән сөйләшеп, алар мине берсе күптән күрмәде, миннән мазакладым инде аларны. Мен әйтәм, сез менә килгәндә монда Татарстанга мин сезне беләм, алар хакында китап та язган идем. Мен әйтәм, сез ябык кына идегез. Хәзер юанай беткәнсез, корсаклары үстереп, ул инде мен әйтәм, минемчә сезнең шул таҗикларның теге күрсәтен сухофрукты, җимеш нәрсәләре күрсәттем. Мен әйтәм, бу җимешләр ашап кына юанай булмый. Мен әйтәм, бәлки татар бәлешен ашагансыз дип, шулай дип мазаклап торсам, шаяртып, шул ук бер ханым килде дә, ул белмәгән, миңа әкрен әйтә, менә минем товарымны каплап торасыз, шулай динсе ди. Мен әйтәм, урысча әйттем инде, ул урысча әйткәч инде дәгәч. Мен әйтәм, примите наши извинения дидем дә, ярый дә киттек дә калдык. Ничә ел элек шунда мин сөйләшеп торам таҗик егете белән, ире белән, шунда килеп татар ханымы белә инде кем икәнне мине. Шунда килеп кеше арасында акырып миңа монда кычкырып сөйләшмә. Мен әйтәм, бу нәрсә консерваториямы, әллә музеймы, базар бу. Нәрсә монда һәр кеше базар электә ул гадәттәгечә булган. Икенчедән килеп иплегенә әйт. Әле әйтәләр бит, хатта мазаклап. Вежливо попросишь, вежливо откажет. Мен әйтәм, иплегенә әйтсә, кычкырма инде, менә мин колагыма гафу итегез. Ул кешене нәфрәтен тудырып кешене шулай килеп акырып кеше арасында бездә гафу итегез менә татарда ул монда шәһәрдә өйрәнгәннәр, мин авылда үскән, бездә ир кешегә хатын-кыз алай тавышланып рәнҗетмидер, анда килешми анда ди, безнең ата-бабалар тәрбияләп килде. Шәһәрдә хатын-кыз ир кешене кимсетергә тырыша. Мин ничә кешене күрдем, алла турында инде аерым әңгәмә булыр инде.
Шуң белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау торыгыз.